Эфирден алықлар вақытта студияда Алсын Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарлышының түп темалары. Очень рада, что здесь будет вот так красиво, современно, молодежно. Детям будет где играть, безопаснее будет. Да и интереснее, ярче, наверное, все-таки. Ремонт ішлері башланды. Әлмәт районында 24 ишік алдын өзгерішлер күтті. Вы слышали обвинение о новом известном? Понятно, что у вас обвинение? Да. Свою вину признаете, не признаете? Признаю. Полностью? Полностью. Оқшасыз ғына түгіл, машинасыз да қала ала. Әлмәт шәһәрі судында исерек келіш машинаға отырған әлмәтлі іші қаралды. Қазіргі вақытта действительно алышына бит ол. Нелер, ялған нелер кетті, фальсификациялар бейік ватан соғыш турында қазір фальсификациялар бек көп. Шоның үшін шошының сақларға біз шоның үшін барабыз шонда ішіне, патриотик ішіне. Ватан традицияларына хүрмет. Қолабыз мектеп оқушылары батырлық сұқмағында кішілерін сынады. Әлмәтте біздің ишік алды программасын ғамәлге ашыру башланғанға инде бір айдан артық. Бүгін районның 8 ишік алды территориясында масштаблы яңарту эшләре алып барыла. Программа қысаларында асфальт салу, балалар һәм спорт җиһазлары урнаштыру, яктырту, шүпшәр өчен контейнер мәйданчыкларын әзерләү һәм кече архитектура формалары монтажлау каралган. Хәзерге вакытта Ленин урамындагы 171-нче йорт ишек алдына төзекләндерү эшләренең беренче этабы тәмамланган. Подряд оешмалары зур күләмле төзелеш-монтаж эшләренә керешкәннәр. Алар иске тротуарларны, сафтан чыккан уен һәм спорт мәйданчыкларын һәм башка элементларны сүткәннәр. Ленин урамы 171-нче адрес буенча эш башлаганыбызга бер атна. Бордюр ташларының монтажын төгәлләдек. Хәзер асфальт салу өчен өслекне әзерлибез. Иртәгә фрезерларыбыз дип планлаштырабыз. Аннары яңа тигез асфальтка өслек әзер булачак. Завтра будем фрезеровать и подготовить под асфальтирование. Эшләрне бригададагы 12 кеше башкара. Барда уңышлы барып чыкса, бер атнадан эшләр төгәлләнергә дә мөмкин. Булат Шаймарданов Ленин урамындагы 171-нче йортта 15 ел яши. Үзгәрешләрне күптән көттек дип уртаклаша. Көтәбез инде. Юлларны ясасыла. Ну, клумбаны убрали, потому что парковаться не дают. Хәзер парковка зураяшак инде. Әрине зураш. Бигаш урамындагы 133-нче йорт ишек алдындагы үзгәрешләрне бер юлы 3 йортта яшәүчеләр сизәчәк. Ремонт башкарыла торган территория 131, 133 һәм 135-нче йортларның ишек алдын берләштерә. Айгөл Ракипова Яңарачак җирлек янында урнашкан балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Көн саен әлеге юлдан үтә. Үзгәрешләр уңай якка булыр дип өметләнә. Очень рада, что здесь будет вот так красиво, современно, молодежно. Детям будет где играть, безопаснее будет. Да и интереснее, ярче, наверное, все-таки. Биредә идарәче компанияләр иске уен элементларын инде сүтеп алганнар. Бүген монда тротуарлар һәм бордюрлар кую эшләре башкарыла. Подрядчы оешма хезмәткәрләре балалар һәм спорт мәйданчыкларын төзекләндерү өчен территория әзерләй. Проектта шулай ук өстәмә төзекләндерү элементлары урнаштыруда каралган. Һәр подъезд янында һәм җәяүләр зонасы буйлап эскәмияләр һәм урыннар урнаштыру өчен җир инде әзерләнгән. Бик әйбәт. Барысына да зур рәхмәт. Шундый программа булуга, шул программаны тормышка ашырырга. Халык җәйге сезонның иң кызган вакытында яңартылган киңлекне бәяли алсын өчен төзүчеләр барлык эшләрне агымдагы елның июлендә тулысынча төгәлләргә планлаштыра. Барлыгы 2026 елда Әлмәт районында безнең ишек алды программасы буенча 24 ишек алдын төзекләндерү планлаштырылган. Хәзерге вакытта аның 7-сендә актив эшләр алып барыла. Барлыгы республика бюджетыннан 486 миллион сум каралган.
Кыргылдарлар гамәлдәге җир законнарын бузу белән бәйле яңа мошенниклык схемасы уйлап тапканнар. Бу хакта Әлмәт районы Росреестр идарәсендә хәбәр иттеләр. Гражданнарга янәсе ачыкланган җир законнарын бузу турында хәбәрләр җибәрәләр һәм тиз арада штрафны ташлама белән түләргә тәкъдим итәләр. Кыргылдарлар хәйләләренә ничек эләкмәскә икәнен белгечләр безнең төшерү төркеме белән уртаклашты. Кыргылдарлар җир кишәрлекләре хуҗаларына җир законнарын бузу турында ялган хәбәрләр җибәрә һәм сылтама буенча күчеп штрафны ташлама белән түләргә тәкъдим итә. Аннары дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетка керү схемасы кулланыла. Единственным документом, на основании которого может и должен... Җир законнарын бузган өчен административ штраф түләнергә тиешле бердән-бер документ ул административ җәза билгеләү турындагы карар. Ул районның төбәгенең җирләрдән файдалану һәм саклау буенча баш дәүләт инспекторы яки аның урынбасары тарафыннан имзаланырга һәм Росреестрның территориаль органы мөхөр белән таныкланырга тиеш. Хокук бузучыга карар шәхсән тапшырыла яки заказлы хат белән почта аша яисә электрон рәвештә дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинетына җибәрелә. Правонарушителю вручается лично при рассмотрении административного дела. Направляется заказным письмом по почте или в электронном виде в личный кабинет на портале госуслуг. Бернинди очракта да җир кишәрлекләрендә хокук бузулар өчен штрафлар белән хаттагы сылтамалар буенча күчмәгез дип белгечләр. Алар SMS-хат яки социаль шелтәрләрдә мондый административ җәза билгеләү турындагы карарларны җибәрми. Росреестр контроль чара нәтиҗәләре һәм хокук бузу турында беркетмә төзү буенча гына административ җаваплылыкка тарта. Бу чакта җир кишәрлеге милекчесе мондый чараны үткәрү вакыты һәм урыны турында мәҗбүри рәвештә хәбәрнамә ала. Әгәр рәсми белдерү килмичә сезгә штраф түләргә кирәклеге турында хәбәр килә икән, бу кыргылдарлар дигән сүз. В случае сомнений в достоверности постановления о назначении... Административ җәза билгеләү турындагы карарның дөрестлегенә шик булган очракта гражданин һәрвакыт Росреестрның территориаль органына шәхси кабул итүдә телефон аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулай ук 10 көн эчендә тиешле карар чыгарган территориаль хезмәт органы адресына шикаят җибәрә ала. В личном приеме по телефону или в течение 10 дней направить жалобу в адрес территориального органа службы, который вынес соответствующее постановление. Контроль чарасын үткәрү нәтиҗәләре турында мәгълүмат күзәтчелек чараларының бердәм реестрында урнаштырыла. Әлмәт шәһәр судында 23 яшьлек әлмәтле эше каралды. Әлеге ир-егет икенче тапкыр исерек килеш машинага утырган көе тотыла. Шулай итеп, ул суд эскәмиясенә барып җитә. Төнге вакыйганың барлык нечкәлекләрен Алса Әхмәтҗанова белә. Агымдагы елның 28 февралендә Кузай авылында яшәүчеләр өчен шимбә киче фаҗига белән тәмамлана язган. Төнлә Казан-Оренбург юлында узып баручы машина йөртүчеләрнең игътибарын көветкә төшкән машина җәлеп итә. Машина йөртүче юл читендә булуга карамастан, алга-артка барып машинаны янәдән трассага чыгарга тырыша. Суд карарыннан соң 1 еллык вакыт үтмәгән була. Ул исерек хәлдә Россия Федерациясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозып, белә торып эш итеп, Дэвнексия маркалы автомобиль руле артында утыра һәм юлның 213 километрында урнашкан урында юл читенә чыгып оча. Машина белән идарә итә алмаслык исерек хәлдә була бу ир-ат. Эш материалы буенча машинаның руль артында 2003 елда туган ир-ат. Соңрак ачыкланганча, егет өйгә ашыга торган була һәм машина белән идарә итүен югалта. Полиция инспекторлары авария булган урынга килеп, машина йөртүченең исерек хәлдә булуын ачыклыйлар. Вы слышали обвинение одного известного? Понятно, что вас обвиняют? Да. Свою вину признаете, не признаете? Признаю. Полностью? Полностью. Документларны тикшерү барышында ачыкланганча, 2023 елның декабрендә гражданин шундый ук хукук бозу өчен хөкем ителгән була. Ул 30 000 сум штраф түләп, ел ярымга машина йөртү хукукыннан мәхрүм ителгән булып чыкты. Җәза вакыты бетмәнгә күрә машина йөртүчегә карата Россия Федерациясе җинаять кодексының 264 маддәсенең 1-нче өлеше буенча җинаять эше кузгатылган. Суд утырышы 15 июньгә күчерелде. Алса Әхмәтҗанова, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Если других заявлений ходатайств нет, судебное заседание является закрытым. Колабызда ватанга мәхәббәт, аның күркәм традицияләренә хөрмәт тәрбияләү буенча максатчан эш алып барыла. Шуларның берсе патриотик рухтагы уеннар.
Көч, шыдамлык һәм бердәмлек бу сыйфатларны Әлмәт мәктәпләренә 10нчы сыйныф укучылары һәм калабыз студентлары батырлык сукмагы ярышларында күрсәтергә җыенды. Ярышлар барышында алар 9 биремне үтәргә тиеш. Маршрут у нас по асфальтовой дорожке беговой вокруг городского парка. Все точки расположены именно там. В тропе сегодня будет множество испытаний, например... Бүген батырлык сукмагында бик күп сынаулар булачак. Мәсәлән, автомат үтеп җыю, атом, буларның барысын да без эшләп карадык. Иң яхшылар булырлыгыбыз бар. Это все мы отрабатывали, в этом мы лучше. Раз, два, три. Оп! Чараны оештыручылар монда ярышлар күбрәк булган саен илебез киләчәге өметлерәк булачак дип ышана. Одно слово «мужество» уже толкает наших молодежь. Батырлык дигән бер сүз генә дә яшьләребезне, ватаныбызны, туган Россиябызны саклау өчен кирәкле эш эшләргә этәрә. Моннан 81 ел элек безнең сугышларыбыз Бөек Ватан сугышында батырларча көрәшкән. Шуңа күрә хәзер без бөек сугышның болай гына узмаган үсеп килүче буынга күрсәтергә тиешбез. Юкка гына без 27 миллионнан артык кешене югалтмадык. Балалар бу хакта онытмаска тиеш. Развивать и показывать нашим детям, что Великая война прошла не просто так. Недаром мы потеряли больше 27 миллионов людей. Поэтому наши дети должны не забывать об этом. Руки поднимаете, жду. Круг. Оп. Я проверяю. Кругом. Нет, не одел. Ладно, ну ладно. Тоже не одел. Ты вообще неправильно одел. Понял? Круг. Оп. Отбой газа. Ярышта егетләр белән бергә кызлар да катнаша. Алина Хабибуллина 7 ел дәвамында юнармия сафларында тора. Шуңа күрә мондый сынаулар аның өчен яңалык түгел. Это мероприятие чисто для мужского нашего населения, и мы участвуем со своей командой, мы выставились как вне конкурса, потому что все-таки мы хотим себя показать, какие мы все-таки девочки тоже сильные, все, что мы можем, да, не только мальчики. Без иретебез илебезне яратырга. Илебезне, гаиләбезне, туган җирләребезне, әбиләрне, бабайларны, безнең тарихны сакларга. Шуның өчен хәзерге вакытта длительная вакытта алышына бит ул. Ниләр, ялган ниләр китә, фортификациялар, Бөек Ватан сугышы турында хәзер фортификациялар бик күп. Шуның өчен шушыны сакларга без шуның өчен барабыз шундай эшне, патриотик эшне. Финишка барыннан да алдан килеп биремнәрне төгәл үтәүчеләрне лаеклы бүләкләр көтте. Рәдифә Нугманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2026-2027 уку елында шәһәр һәм район мәктәпләре 2601 сыйныф укучысы кабул итәчәк. Димәк, шул чама бала май айында балалар бакчалары белән хушлашты. Әлмәтнең 58-нче балалар бакчасында быел 3 төркемне мәктәпкә әзерләп озаттылар. Бу 45 бала өчен яңа урында яңа тормыш башлана дигән сүз. Энҗе бөртекләре төркеменең саубуллашу биюен без дә күреп кайттык. Мы привели к вам крошек смешных и озорных. Вы каждый день с любовью встречали в группе их. Тырыш, акыллы, сәләтле, шаян, шук, булдыклы һәм уңышлы бу балалар инде җәйге еллардан соң калабыз мәктәпләренә укырга таралачак. Әлегә алар иң якын кешеләре, әти-әниләре һәм әби-бабалары каршында бакчада тәрбияләнү дәвамында алган белемнәрен күрсәтә. Тагын бер коншын булганда барыгызга рәхмәт. Сау булыгыз, безне шакарак мәктәп. Хушигы бакчабыз, сау булыгыз апалар. Сезгә барышы өчен дә рәхмәт әйтә балалар. Бу залда яңгыраган милли көйләр, күрсәтелгән биюләр, бакчаның йөзек кашы. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесенең төп максаты милли тәрбия. Биредә һәр төркемдә татарча аралашалар. 21 тәрбияченең һәрбере ана телендә камил сөйләшә. Бәйрәмнәр дә безнеңчә уза. Бакчаны тәмамлап чыккан балалар ике дәүләт телендә дә иркен аралаша. Энҗе бөртекләре төркеменең бакчаны тәмамлаган мизгелләре белән әти-әниләре дә котлады. Әниләре балалары булып спектакльдән күренеш әзерләсә, әтиләре кызлары белән вальс башкарды. Sen işteler sanmasınlar yakın.
Олы юлга озатып, бакча мөдире Резида Айнетдинова изге теләкләрен юллады. Истәлек бүләкләре тапшырды. Бакчаның рәхмәт хатлары белән актив әтиянеләрдә бүләкләнде. Әлмәт мәгариф идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча райондагы балалар бакчаларының 21-дә татар милли тәрбиясе бирәләр. Әлмәттә милли бакча 3, Шаяннаниләр шуларның берсе. Калганнарында милли тәрбия алу өчен махсус төркемнәр бар. Рәдифә Нугманова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.